Planda aldan ул агач мәчет буларак карала. Соңрак әлеге фикерне эшмәкәр Разалия ханым Зарипова үзгәртергә була. Бинаны таштан зур һәм биек тәрәзәле итеп төзисе килә аның. Шәһәребезгә килгән һәркем сокланырлык архитектура корылмасы булсын ди ул. Сүз Корея форумында Нурлат Казан Олы юл трассасы буенда төзелеп килүче мәчет турында бара. Әлеге изге эшнең шишмә башында эшмәкәр Разалия ханым Зарипова тора. Аның мәчет төзүтәсе килү идеясын гаиләсе улы Роберт та хуплый. 2009 елдан бирле яңа йортлар янында Аллах йорты төзү инициативасы белән янып яши Зариповлар. Бүген мәчет акрын гына төзелеп килә. Ул ике зур һәм кечкенә манаралы итеп төзеләчәк. 10-15 кешедән торган бригада бүген төп гөмбәзне җыю белән мәшгуль. Эш тагын да тизрәк барыр иде, ләкин барысы да финанслауга кайтып кала. Безнең төзүче әкетеңне бара инде мәчетне төзибез, әлхәмдүлилләh шөкер. Ну авыррак инде. Баштан уйлаган идек, агач мәчет төзерә инде. Агач мәчет митәм бәләкәй булыр инде, бик инде шәһәр эчендә инде матурда булмас инде, кешеләрдә әскер кредит бу инде. Шуның өчен без инде әгәр агач мәчет төзәсәк, моңча төзеп бетерәйек бу мәчетне. Хәзер акча бит агач мәчеткә. Хәзер бит инде уйладык та инде митәм инде таш мәчеткә ниттек инде. Теге мәчетне Аллаһ өчен төзибез. Шулай матурак та булсын инде кешегә нигә үзебезнең шәһәр менә Казаннан кергән вакытта үзебезнең мәчет нур кытырсын дип инде шушы мәчеткә теге булсын дип инде нигә дугалар азыннар әйтеп торсын шу мәчетебез дип инде шуның өчен төзергә тындык инде таштан инде. Мәчетнең кирәклеге үзегез күрәсез, хәзер дөньялар үзгәреп тора, уллар гына түгел, яшьләр дә мәчеткә тартыла. Мәчет булган җирдә дин бар, дин булган җирдә тәртип бар. Мәчет төзү саваплы һәм изге эш булып санала. Мәчет гыйбадәт кылу һәм гыйлем алу урыны. Шулай ук мәчет мөселманнарның дини һәм иҗтимагый мәсьәләләрне хәл итә торган урында. Разалия ханым әйтүенчә, алар нәселендә мәчет салдыручылар булган. Бу изге эшкә алынуына да бабаларының шундый күркәм гамәлләр кылуы сәбәпче. Мәчетне салдыруына түгел, ул дугалы йорт булып, яшь буынны да иманлы, тәүфиклы итеп тәрбияләүдә зур роль уйнасын дигән фикердә эшмәкәр ханым. Бүгенге көндә бөтен нәрсәдә ярый. Арматурада менә хәзер ике мандараны күтәрә кирәк, аны менә бу ике яклап мандараны күтәрә кирәк, аларга арматуралар кирәк. Менә куполы бар бит инде, куполына тоже арматура кирәк. Симитлармы, арматурамы, тактамы, кем ничек возможно була булса алса бик әйбәт булыр инде. Аллаһ рәхмәте белән. Бүгенге көндә мәчет акрын гына төзелеп килә, ләкин сезнең дә ярдәмегез сорала, мөхтәрәм дин кардәшләребез. Мәчет юл буенда. Шуңа да биредә бу микрорайонда яшәүчеләр генә түгел, юлаучылар да кирәп гыйбадәт кыла ала. Мәчет салуда моңа кадәр дә булышучылар булган. Нурлатнефть ГДУсы җитәкчесе Илгиз Салихов, Ильяс Ильясов зур булышлык иткән. Әмма мәчетне торгызу өчен ярдәм бик кирәк. Ил төкерсә күл була ди халык. Мәчеткә акчаны сез экраннарда күрсәтелгән счетка күчерә аласыз.